көңілге яткырып видео яздыртып отырасың, шығып қарайсың, бүтінлерін қарайсың видеоларны. Вроде нормально все. Монтаж ясыйсың, һәм монтажлаганнан соң видеоны қарайсың. Әйбәт яздыртылганмы? Яздыртылган. Һәм башка әлләнди уйлар килә инде, нәрсә эшләтергә бу ноутбукны дип. Точно. Ремонтка биреп караган микән әллә? Әйдә ремонтлай инде. 8 грёбаных часов спустя. Шулай торып минем берни дә барып чыкмады. 2 сәгать яздырткан Don't Starve тогызы песинең күтенә генә кирип китте. Бәлки беркемгә ошагандыр теге видео. Тормозитсәдән дә тормозитү түгел бит, анда атмосферасы кызык булуы бик кызык булды. Тагын 2 сәгатьлек, 1 сәгатьлек видео бар әле минем. Кирәк булса анысын да ыргытырмын. Ярый дуслар, сезгә шул 1-2 сүзне генә әйтеп китәсе идем. Ярый киттем мин. Сезгә дә генә әйбәт кенә көннәр, әйбәт кенә кичләр. Сау булыгыз.